Ислам үзенең барлыкка килү вакытыннан алып, үз дәвамчыларына белемгә һәм яңа ачышларга карата моңарчы күрелмәгән омтылыш тәрбияли. Моның сәбәпләрен аңлау өчен бу диннең шишмә башына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Исламның шөбһәсез чыганагы, кануны һәм кадер хөрмәте булып изге Коръән тора. Коръән гыйлем нигезе. Коръән баштан гарәпләр өчен, аннары исламны кабул иткән һәм үз көчләренә ышанган, гадәти булмаган карарлар һәм идеяләрдән курыкмаган башка халыклар өчен дә илһам чыганагы була. Шундый новаторлар һәм кыю идеяләр вәкилләренең берсе Синд бине Гали була. Бине Гали Синд өлкәсендә Мансур шах бистәсендә туган. Әтисе Мансур шахтагы атаклы аксөякләрнең берсе була. Ул улының лаеклы белем алуын теләгән. Шуңа күрә Бине Гали Мансур шахта башлангыч белем алып Багдадка килә. Ул Бейт әл-Хикмә барлыкка килү һәм ачылу чорында чакырылган галимнәр арасында булган дип фаразлана. Син Бине Гали математика, инженерлык һәм астрономия өлкәсендәге тикшеренүләр белән шөгыльләнгән. Математикадан Сид Ханта дип аталган китапны хин теленнән гарәпчәгә тәрҗемә итеп, Бине Гали математиканы фән буларак тирәнтен өйрәнә башлый. Син Бине Гали китап Әл-Җабр ва Әл-Муқабала дигән хезмәт яза. Тулыландыру һәм каршы кую китабы димәктер. Соңыннан ул танылган математик Әл-Харәзминең өстәл китабына әверелә. Ләкин аны Әл-Харәзми язган шул ук исемдәге китап белән бутарга кирәк түгел. Алай гына да түгел. Әлеге чорда танылган башка математик Галим Габделхамид бине Васи бине Түрк шундый ук исемле хезмәт язган. Син Бине Гали математика фәнендә тагын бер сизелерлек эз калдыра. Ул гарәп саннары системасына унарлы билге төшенчәсен кертә һәм аның кулланышын ача. Әмма Бине Галинең төп белгечлеге астрономия була. Мөселманнар астрономия үсешенә аерым игътибар бирәләр. Һәм беренче чиратта гыйбадәт вакытын дөрес билгеләү өчен. Әлеге максатлардан Бине Гали астрономик сызгыч уйлап таба. Астрономнарның киләсе буыннары аннан бик актив файдаланганнар һәм вакыт-вакыт тагын да камилләштергәннәр. Әл-Мә'мун хәлифә сәфәргә чыкканда юл тоткан урынны өйрәнү һәм ул төбәктә булган фәнни әдәбиятны анализлау өчен үзе белән һәр чак галимнәр төркемен ала торган була. Син Бине Гали Византияга поход вакытында тригонометрия ярдәмендә биеклекнең 1 градусын билгели алган. Җирнең радиусын ачыклау өчен ул яр буенда диңгез өсте тигезлегеннән югары урнашкан кояш баешының үлчәмнәрен файдаланган. Бу метод нәтиҗәдә Европа галимнәре тарафыннан да киң кулланылган. Соңрак Бине Гали үзенең якын дусты һәм көрәштәше Якуб бине Тарик белән җирнең әйләнеш траекториясын ачыклый. Әлеге юнәлештә бу тарихта булган беренче җитди фәнни исәпләүдән санала. Әл-Мә'мун хәлифә астрономия белән бик кызыксына. Һәм ул фәнне үстерү өчен хөкемдар Шәммәсия төбәгендә урнашкан беренче обсерватория төзи. Һәм күзәтүләр һәм тикшеренүләрне биредә Син Бине Гали үзе алып бара. Син Бине Гали бу дөньядан якынча 860 елларда китә. Ә ул шатланып кешелек белән уртаклашкан белеме һәм ачышлары бүген дә безгә хезмәт итә.